Гаяз Исхакыйдан соң узган бер гасыр арасында ни дәрәҗәдә үзгәрешләр кичерелгән? Спектакль әнә шул хакта уйланырга чакыра. Премьера Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай, ул әле өйләнмәгән иде, Остазбикә, Кәләпүшче кыз, 200 елдан соң инкыйраз әсәрләренә нигезләнеп куелган спектакль үзенә күрә бер новеллалар дисбесе булып тора. Сөннәтче бабай милләте өчен җанын бирергә әзер торган, күңелендәге мәхәббәтен һәркемгә тигез бүлә белгән герой, ди спектакльнең режиссеры Ринат Әюпов. Яшь кеше Гаяз Исхакый белән сәгать тә 20 минутлык спектакльдә Исхакыйның бөтен, әйтик, кичерешләрен, нинди актуаль темасы, темасын тартып таныячак. Спектакльдә бөтен труппа катнаша. Әле алай гына түгел, бабай булса, балалар да булырга тиеш бит инде, сөннәткә утыртучы балалар безнең 15, әйтик, менә шул 3 яшьтән 7 яшькә кадәр балалар да әлеге спектакльдә катнашалар. Һәм тагын бер үзенчәлеге ягы, әлеге спектакльдә безнең үзебезнең артистлар гына җитмәде. Без э, Камал театрыннан Әзгәр ага Шакировны чакырып, э, шушы Корбанколый Сөннәтче бабай ролен бирергә мәҗбүр булдык. Яхшы мәгънәдә. Биш әсәрне бергә бәйләп, аны тулы бер спектакль итеп тамашачыга җиткерү иң зур мәсьәлә иде, ди Сөннәтче бабай, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсгар Шакиров. Төрле әсәрләрне берләштереп, шушы карт аркылы уздыруы аның менә иң авыруы. Иң авыр урыны шушы. Шушы, әгәр дә шушы әйберне эшләй алсаң, ул вакыт тамашачыны җәлеп итәргә мөмкин. Әлбәттә, Гаяз Исхакый инде миңа таныш әйбер. Театрда инде уйнаганнарын беләсез. Ләкин алай гына түгел, мин аның чөнки әсәрләрен дә радиога күп яздым. Бөтен әсәрләрен яздым диярлек. Шуңа күрә ул минем күңелемә, җаныма ничектер нык сеңеп калган. Спектакльдә хәзерге көндә дә актуаль булган темалар күтәрелә, катнаш гаиләләр мәсьәләсе, җәмгыятьтә хатын-кызларның тоткан урыны. Әсәр буенча мине хатын буларак кабул итми Сөннәтче бабай, әмма олпат шәхес, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсгар Шакиров белән бергә уйнау, аның һәрбер тәҗрибәле киңәшләре аша рольне баету, тулыландыру, ролема кабаттан мәхәббәт уятты, ди Корбанколый картның икенче хатынын уйнаучы Рәмзия Закирҗанова. Бер бабай менә барысын да, менә бөтенесен дә, менә шушы персонажларны туплап алу, аның янында менә бөтенесе, бөтен тормыш аның янында бөтерелү, аның күзлегеннән дип әйтүем инде шулай булып чыга бит инде. Үзенчәлекле безнең менә спектакльдә хәтта менә аның китүе бабайның, ул китми дә. Ул халыкта калган сыман. Халык аны хәтерли, аны онытмый. Без, татар балалары, мәктәптән үк Гаяз Исхакый белән таныш. Алай да балалар аны үзенчәлекле үзенчә күрә, ә олыгайгач, тәҗрибә туплангач, без аны икенче яктан ачабыз Гаяз Исхакыйны. Ул чорга күмү, күмелер өчен күп кенә китапларны укырга туры килде. Шулай ук Гаяз Исхакыйның да әсәрләрен яңадан искә төшерергә туры килде. Спектакльнең үзенчәлеге берничә әсәрне берләштерү генә түгел, режиссерның махсус алымнары аша тамашачы белән актерлар арасын якынайтуда. Спектакль тулысынча Гаяз Исхакый чорына алып кайтуда, тарихка чумдыруда музыка бизәлеше дә зур рольне уйный. Хәер, бу спектакль үзе дә яшь композиторның тормышында зур урын алып тора икән. Мин монда берничә юнәлешләрне алырга булдым. Шуңа күрә кайдадыр мин этнографик чыганакларга нигезләндем. Мәсәлән, бәет-мөнәҗәтләр, аларның нигезләрендә инде беренче өлешләрендә булды. Һәм инде үзем авторлык музыкаларым да булды. Мәсәлән, Сөннәт туе җыры. Әлбәттә, бу бездә җырлары калмаган. Әмма ләкин мин шул заманага килештерергә тырышып, шәрык мәдәнияте, төрки мәдәнияткә якын булу компонентлары белән ясарга тырыштым. Тамашачы күңеленә хуш килүдә шикләр туарлык урын юк иде, әлбәттә. Премьера бик әйбәт үтте. Артистлар барысы да бик молодцы, музыка куелышлары бөтен әйбер бик матур узды. Беренче тапкыр гына килмим һәм тагын киләм әле туганнарымны барысына да барысын да алып киләм. Гомер буена саклаган гореф-гадәтләрне, кыйммәтләрне киләчәк буынга тапшыруга омтылу, бу дөньяда үзеңнән соң лаеклы дәвамчы калдыру, иң зур бәхет икәненә әлеге спектакль аша ихластан кабат инанасың. Алия Галиуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.